Luqman aleyhisselam öğretip koya. Sen kişiler arasında bulan vakıta akırıp sileşme. Özüngni tikabir koyma. Oramda yürgen vakitta adımların seni bulara deyiş, tınış. Neşikde bolsa özüngni tikabirlenip kişi karşında көрсетirге tırışma deyip Luqman aleyhisselam özünün uluna nasihatler berip kaldıra. Kadirli cemaat, bu meselede biz uylanıp koyarga tiyişmiz. Bu meselege, işlerge, fiillerge biz balabızını, özümüzni eritemiz mi yok mu? En yaxşı okutuşu, nasihatçı balaga anın ata, anası, abi babası. Nihatlik, bәхетле булып тора шул бала, кайсының каршында abi babası бар. Кайсалар dini булып торалар һәм дә баласына, оныгына алар өйрәтәләр. Din буенча, әдәп вә ахлакта яшәргә. Ул бит гомерлек җәмәгать, үзебез дә искә төшереп карасак. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръани Кәримдә безгә шундый бер насихат әйтә. ولا تستوي الحسنة ولا سيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Bir qaşanda izgilik bilen günah, jiniyet bilen izgilik tengdaş bulmasdı. Eğer de ninde olsa bir eşekilik gün kursan bu dünyada yaxşılık bilen qaytarga tırış, yaxşılık bilen anı özgertirge tırıştı. Güç bilen tugil. Şuluk jiniyet bilen tugil. Hem de bil şul vaqtni eğer de sizin aragızda hatta düşmanlık bulsa da bil aragızda bulaşak dostluk dep aytып Allah Subhanahu Taala va'da aytdi. Şuңar da qadrli cemaat balabızga da biz nasihat qilgan vaqtda, mine seni maktabda bo'lgan vaqtda, suqsalar, sen nig'roq suq degan nasihatlar qo'yar vaqtni biz atalarımızdan eshittirga mumkinmiz. Lekin de şu suğuğa jetkizmaska kerak bit cemaat. Balabızga ders berirge, alarga belki sportivniy seksiyaga yurtirge, bulsun ul özünün күшін сезірлік хәлдә булырга тиеш. Шушы тәртипсез җегетләрнең каршына килеп аңар сугырлык хәлгә җиткезергә кирәк түгел. Бәлки үзебезгә ешрак, аның белән мәктәп тирәсендә булырга кирәктер. Кызыбызны мәктәпкә алып барырга кирәктер. Күрсеннәр безнең кызыбызның бар атасы дип. Кызганычка каршы була шул тулы булмаган гаиләләр, ятим балалар, ләкин дә аларның кырында була бабасы, абыйсы, bir дусты, гаилә дусты бергәләп аларны тоташтырырга кирәктер шаят. Ир бала ирдән тәрбияле алсын дип. Чөнки әдәпсез балалар шушы безнең балабызны рәнҗетмәсен дип. Балабызның күңелен тәрбияләү җәмәгать нәрсәгә җиткезә, киләчәктә безнең балабыз булачак сәламәт. Үзенең фигылендә, фикерендә. Ул ümitlәр белән яшәячәк һәм дә шушы ümitlәр аны изге эшләргә иншалла итерәчәк. Әгәр дә без үзебезнең балабызга игътибар күрсәтмәсәк, әгәр дә балабыз ябылып калса үзенең дөнья мәшәкатьләрендә, авырлыкларында, үзен ничек тә булса ата-анасыннан üzülгән хәлендә ул хис итсә, киләчәктә безнең балабыздан хәерле нәтиҗә булмаска мөмкин. Кызганычка каршы ул җинаять юлына басырга мөмкин. Һәм дә моның өчен беренче җаваплы булып тора ата һәм ана. Аллаһ Субханаһу Тааля һәрбер безгә бирсен тәүфик, һидаят, иман ва истиқамат. Балаларыбызга Аллаһ Тааля бирсен тәүфик, бәрәкәт һәм дә һичшиксез Аллаһ Субханаһу Тааля аларны изге юллар буенча алып барсын, туры фикер бирсен, җинаять эшләрдән ерак кылсын һәм дә алар каршында яхшы изге дусларны тупласын һәм дә балаларыбыз да булсын, Peygamber sayılsın ümmetinde hem de gerekmegen yollardan yirak bulsunlar inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.